Татар биюендә яулык, Казан һәм башка өлкәдәге яшәүче татарлар костюмнарының аергысыз бер өлеше булып тора. Безнең мәдәниятебез ислам дине белән бәйле булгач, яулыктан башка берни эшләп булмый. Чигелгән яулык егеткә бүләк иткәндә зур мәгънәгә ия. Әмма иң беренче чиратта яулык кызның егеттән йөзен яшерү һәм каплау элементы булып тора. Беренче тырыш. Янәшәдә ике егет басып торганда бит ике яктан каплана. Егет бер якта гына булганда кыз яулык һәм бер кулы белән битне каплый. Шулай ук бер кулына яулык читтән тотып, бер кулын аска төшереп каплый ала. Хәзер Алсу бу кул белән яулыкны җибәр һәм кулың белән йөзеңне капла. Һәр хәлдә кызның кулында яулык булмаса яки алып өлгермәсә, ул йөзен кулы белән яшерә ала. Һәм уч төбен үзенә каратып каплый ала. Шулай ук биюдә, хореографиядә атрибутлар зур әһәмияткә ия. Алар безнең алкалар һәм чулпалар. Биюләребездә без чәч тылымнарына таккан чулпаларны кулларыбыз белән тотып, башка уң якка чыңлатабыз, аннары сул якка чыңлатабыз һәм астан өскә күтәрәбез. Чулпаларны бер-берсенә кагабыз, уңга, сулга һәм әйләнеп, чулпаларны чыңлатабыз. Без аны татар кызларының лирик биюләрендә киң кулланабыз. Әлбәттә, татарлар төрки халыклар төркеменә керә. Шуңа күрә биюләрдә беләзекләр, йөзекләр һәм бизәнү әйберләре бию сәнгатебезнең бер өлеше булып тора. Кызларның кулларындагы беләзекләрне бер-берсенә сугып алу шулай ук урынлы. Ишке яктан кул аркасы белән, ишке яктан кул аркасы белән, хәзер кулларны алга, ишке яктан кул аркасы белән, ишке яктан тагын бер элемент җиң сызгану. Бу хәрәкәт башкорт биюләрендә генә түгел, һәр төрки халыкларның биюләрендә дә куллана. Башкорт биюләрендә, казак биюләрендә, төркмән биюләрендә, үзбәк биюләрендә.